Мирный бистесендә 21 июльдә икенче вакцинация булды. Җирле табиб амбулаториясендә 3 атна элек 40тан артык кеше беренче прививка ясаткан иде. Алар икенчесенә дә килде. Прививка кампаниясына Мирный һәм бөгелде территориаль иҗтимагый үзидарәләр булышлык итә. Во-первых, Беренчедән без йортларга обход ясыйбыз, номерлары булганнарга шалтыратабыз ди Мария Гарәпшина. Иҗтимагый үзидарәләр вакцинация пункты аның эш вакытларын күрсәткән листовкаларда тарата. мы уже распределили, кто чем занимается. Вот Без эшне бүлештек. Мин йортларга, тукталышларга, белдерү такталарына белдерүләр ябыштырам ди Гөлбану Галяминская. остановках. Вакцинациянең кирәклеге, мөһимлеген аңлатуда социаль челтәрләр, шәхси контактларда эшкә җигелде. У меня очень много подписчиков. Минем 2000 артык подписчигым бар. Аларга пункт прививканың ясату кирәклеген аңлатабыз ди Мария Гарәпшина. Бүгеннән Мирныйда прививканы теләсә кайсы вакытта ясатырга була. Сегодня нам вот привезли холодильники. Бүген алып килгән вакцина суыткычта, аннан без бер өзексез тәэмин ителеп торачакбыз. Авырулар килеп, беренче һәм икенче вакцинаны ясата алачак ди Галина Хисматуллина. Бүген көндә бөгелде Мирный үзидарәләре прививка ясату буенча лидерлар рәтендә. Аларның һәр кайсында 80ннән артык кеше прививка ясатты. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.